Бу минутларда Казанда Муса Жалил театрында кахарман шәхес Борис Кузнецовны соңгы юлга озаталар. Ул Идел буй федераль округында яшәгән соңгы Советлар Союзы герое иде. Легендар сугыш ветераны кичә 94 яшендә вафат булды. Аның гомере чын мәгънәсендә ватанга тугрылык үрнәге иде. Сугыштан соң да ул бар гомерен җир йөзендә тынычлык, иминлекне саклауга багышлады. Борис Кузнецов хөрмәтенә Казанда элемтәчеләргә һәйкәл дә куелды. Для меня этот путь, пройденный нашей Россией, имеет огромное значение. Сугыш каһарманы Борис Кузнецов миллионлаган татарстанлы өчен батырлык, намус, җиңүгә омтылыш символы булып тора. Фронтка 43 елның майында китә. 791 артиллерия полкының 8 батарея элемтә бүлеге командиры булып хезмәт итә. Днепрны кичкәндә уң як ярда плацдарны киңәйтү буенча барган сугышларда аерылып тора. Беренче тапкыр Кузнецов штаб белән үзелгән элемтәне таштыра. Укчылар ротасында сугышчыларны һөҗүмгә күтәрә. 44 елда күрсәткән батырлыгы өчен сержант Кузнецовка Советлар Союзы герое исеме бирелә. Это великий патриотизм нашего советского народа. Это великое самопожертвование наших людей. Оно вдохновляло нас на великие подвиги. Борис Кириллович 45 елның 24 июнендә җиңү парадында катнаша. Сугыштан соң Казанга кайта, заводта эшли. Лаек ялга чыккач, актив иҗтимагый эш алып бара. Ветераннар хәрәкәте лидерларының берсе була. Ул безнең дәүләт теле радиокомпаниясе сюжетларының герое да иде. Рядовой Россия циклында Днепрны кичү дошман тылында кыйммәтле мәгълүматларны зәп табу серләре турында сөйләде. Борис Кириллович Самарада узган легендар хәтер парадында да катнашкан. Быелның май айында легендар фронтовик Лаиштан видеоэлемтә режимында башкалада җиңү байрагын күтәрергә мөмкинлек бирде. Поднять флаг Великой Победы! Бу кадрларда аны республикабыз президенты шәхсән үзе туган көне белән котлый. Ә монысы Борис Кузнецов белән атна ярымлык булган соңгы әңгәмә. Анда үзе катнашкан җиңү парадлары һәм ил башлыгы белән даими очрашулары турында сөйләде. Борис Кириллович Кузнецов Идел буенда Советлар Союзының соңгы герое, миллионлаган кешеләрнең хәтерендә тарихта кала торган мәңгелек легенда. Борис Кузнецовның вафат булуы сәбәпле бу минутларда Россия президентыннан да телеграмма алынды. Владимир Путин мәрхүмнең туганнарының, якыннарының кайгысын уртаклашты. Борис Кузнецов 19 яшендә Советлар Союзы герое исемен алган, каһарманлык сыйфатларына ия булган олы шәхес, илнең чын патриоты иде. Аның кыюлыгы, битараф булмавы, кешеләр хакына хезмәт итәргә омтылышы буыннарның ихлас рәхмәтенә, олы хөрмәткә лаек диелә Владимир Путинның телеграммасында.